Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя нәбиена Мухаммад ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әссәламу галәйкүм ва рахматуллахи ва баракатуһ. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы очрашуларыбызны хәерле һәм бәрәкәтле кылса иде. Һәм инде менә без бүген 16 Рамазан көнендә очрашабыз. Һәм бүген безнен шулай ук дәүләтебезнен зур бәйрәме, 9 май бәйрәме, ягъни Бөек Ватан сугышында безнең халкыбыз шушы зур сугышта җиңү яулады. Әлбәттә, ул күп кешеләр өчен Күп мөселман кешеләре өчен, күп мөселман гаиләләре өчен үзләренең бабаларын югалткан көн, ягъни күбесе сугышка китеп, күп кеше кайтмады. Ә кем инде исән-сау кайтты, алар, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән шул зур сугышларны исән-сау үтеп, Хәтта дин ирек бирелгән вакытларга хәтлек җитеп, диннәрен дә тотып, намазларын дагын укып яшәп үлделәр. Аллаһы Тәгалә шушында вафат булган, иман белән үткән барча булган дин кардәшләребезнең гөнаһларын ярлыкаса иде. Һәм шул золым рәвешендә вафат булган хәлләре аларга шаһит савапларына ирешергә насыйп әйләсә иде. Һәм инде безгә, яшьләргә, Аллаһтан сорау, Аллаһы Тәгалә шундый афәтләрне үзебезгә, үзебезнең балаларыбызга, оныкларыбызга күрсәтмәсә иде. Ягъни Аллаһы Тәгалә бүтән андый зур афәтләрне күрсәтмәсә иде. Һәм инде менә бүген шулай ук 16 Рамазан дип әйттем, ягъни безнең киләсе кичә ул 17 кичә. 17 кичә турында дагын бер-ике сүз әйтеп китәсем килә, чөнки кайбер кешеләр сорыйлар, 17 кичәсе Кадер кичәсе түгелме ул дип. Тарихта билгеле булганча, 17 кичә ул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Бадр сугышы алдыннан булган кичә. Анын көнендә 17 көнне ислам дөньясында шулай ук зур җиңү була. Ул иң зур җиңү, ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 13 ел Мәккәдә, аннары 2 ел Мәдинәдә шушы авырлыклар чиккәннән сон, 15 ел кешеләрне дингә чакырганнан сон, анын дошманнары аны үтерергә теләгәннән сон, Аллаһы Тәгалә аңар җиңү бирде. Һәм сира, пәйгамбәребезнең тормышы китапларында укысагыз, аны беләбез. Ягъни ул пәйгамбәребез өчен бик зур вакыйга булды. Пәйгамбәребез ул кичне йокламыйча кич дога кылып үткәрде. Аллаһтан ярдәм сорап дога кылып үткәрде. Шуңа күрә менә Кадер кичәсе турында сөйләгәндә шушы кичәне дә ген искә алалар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Кадер кичәсен эзли иде. Кадер кичәсен эзли иде. Ул иң беренче башында 10 көндә ихтикаф кылган риваять ителә. Аннары уртасында Менә берничә тапкыр ай уртасында ул игътикаф кыла. Аннары ул төш күрә, төш күрә. Кадер кичәсе Рамазанның ахыргы 10 көндә булачак дип. Һәм ул кичәдә ул суга сәҗдә кылганын күрә. Шуңа күрә сахабаларга әйтә, кем минем белән игътикаф кылды ди, калсын дип әйтә. Калсын ди, ахыргы 10 көнгә дәген. 21 кичә көнне яңгыр ява, төнлә яңгыр ява һәм иртәнге намазга яңгыр ява. Пәйгамбәребез иртәнге намазны бетергәндә ул суга сәҗдә кыла. Ягъни яңгыр түбәдән анда бит инде капланган түбә җиңелчә генә капланган, шуннан су үтеп керә һәм пәйгамбәребез суга сәҗдә кыла мәчетендә. Менә ул 21 кичә була. Шуңа күрә кайбер галимнәр, менә пәйгамбәребез шушы уртадагы ун көнгә дә ген башта игътибар иткәч, кайбер галимнәр, кайбер сахабалар әйтә торган була, унҗидесенә дә ген игътибар иткәннәр. Мәсәлән, Зәйд ибн Сабит ул кичәгә игътибар итә торган була. Унҗиденче кичәне уяу үткәреп, гыйбадәттә үткәрергә тырыша торган була. Абдулла ибн Мәсгуд ртан риваять килә. Кадер кичәсен унҗидесе яки унтугызы нчы кичәләрдә яки 23 нче кичәсендә эзләгез, дип әйтә. Ягъни менә шушындый риваятлар бар, шуңа күрә кайбер галимнәр бу кичә дә булу ихтимал дип әйтәләр, әмма ләкин, әйткәнемчә, менә ахыргы китергән хәдистә пәйгамбәребез Ин ахырдан күрә Рамазанын ахыргы ун көнендә дип. Аннары ул игътикафны кыла башлый үлгәнче Рамазаннын ахыргы ун көнендә. Шуңа күрә, иншалла, ул Кадер кичәсе ахыргы ун көндә. Ахыргы ун көндә. Ләкин, әлбәттә, бу кичәләрдә гыйбадәт саваплы. Бу кичәләрдә гыйбадәт саваплы. Кеше унҗиденче кичәсендәген, унтугызынчы кичәсендәген гыйбадәттә, догада үткәрә икән, әлбәттә, саваптан башка әйбер юк, чөнки безнең кичәләребез кыска, аларны кеше гыйбадәттә үткәрә икән, әлхәмдүлилләһ, ул фәкать савап кына. Шунын өчен менә, иншалла, Кадер кичәсе турында без, Аллаһ насыйп итсә, аерым сөйләрбез. Менә ахыргы ун көнгә кергәч, аерым ул кичә турында сөйләрбез, иншалла, нинди фазыйләте турында һәм ул кичәдә нинди гамәлләр кылырга, анын турында, иншалла, аерым сөйләрбез. Әмма ләкин бер мәсьәләгә сезнен күңелегезне, игътибарыгызны юнәлтәсем килә, хөрмәтле дин кардәшләрем, без инде айнын ахыргы яртысына кердек. Ягъни без җайлап кына хәзер финишка таба барабыз. Айнын ахырына таба барабыз. Шуңа күрә инде үзебезне тәртипкә салырга кирәк. Ягъни, әле син Коръән укымаган булсан, яки әзрәк укыган булсан, аны күбәйтергә. Зикерләрен әзрәк булган булса, зикерләреңне күбәйтергә, догаларыңны күбәйтергә. Чөнки динебездә гыйбадәтнең иң хәерле өлеше ул ахыргы өлеше. Арафат көненендәген ин хәерле сәгате ахыргы сәгате. Җомга көннендәген ин ахыр ин хәерле сәгате ахыргы сәгате дип әйтәләр галимнәр. Догалар кабул була торган вакыт. Шуңа күрә Рамазан ае э, ахырга тәмамланган саен анын бәрәкәте күбрәк була. Анын э, Ягъни догалар кабул булуы күбрәк була. Шунын өчен менә без теге ардык инде дип, киресенчә, туктарга түгел, кайчан Рамазан ае бетә инде, хәл бетте инде дип түгел, киресенчә, үзебезне кулга алып, шушы Рамазан аен Булдыра алганча, максимум шушы айдан файда алырга кирәк. Гыйбадәттә, зикердә үткәрергә тырышырга кирәк. Алла Субханаху ва Тәгалә барчаларыбызга файдалы гыйбадәт, ягъни саваплы гыйбадәтләр эшләп, файдалы гыйлемнәр алып һәм изге гамәлләр кылырга насыйп әйләсен. Хәзер без дәвам итәбез үзебезнең Коръән тәфсирен. Без инде бүген, иншаалла, Вәттини вәззәйтун сүрәсенә тукталырбыз. Ягъни без инде Коръән тәртибе буенча барабыз, ахыргы сүрәләрне, ахыргы сүрәләрне. Бүген Тин сүрәсе. Тин ул билгеле булган э, җимеш, ул инде русча тәрҗемә иткәндә инжир дип тәрҗемә ителә. Ягъни ул Төркия, Сүрия якларында үскән җимеш. Бу сүрә э, Тин сүрәсе дип атала, чөнки аның беренче сүзе тин белән башлана. Аллаһ Тәгалә вәттини вәззәйтун дип әйтә. Шуңа күрә беренче сүздән алынган, мин аның турында әйтеп киттем, кайбер сүрәләрнең беренче сүзеннән алып исем биргәннәр. Ул Мәккәдә иңгән сүрә, Мәккәдә иңгән һәм сигез аяттан тора. Сигез аяттан. Аят дигән сүз ул, ул э, өзек. Менә сүрә ул бер глава шикелле булып тора, Коръәннең главасы булып шикелле тора. Ә аятлар алар шушы э, өзекләр. Сүрәдәге булган өзекләр. Һәм ул ая дип атала ни өчен? Чөнки ул русча тәрҗемә иткәндә знамение булып тәрҗемә ителә. Бер билге булып тәрҗемә ителә. Ягъни Коръәннең һәрбер аяты дагын ул билге. Ягъни аны стих дип әйтү дөрес түгел. Мәсәлән, русча тәрҗемә иткәндә стих дип әйтәләр. Стих первый, второй, юк. Ул менә анын тирән мәгънәсе бар. Аят дигән сүзнең дәген тирән мәгънәсе бар. Ягъни беренче аят анда, ягъни Ул үзе бер знамение, үзе бер билге булып тора. Бер билге булып тора. Шуңа күрә менә без э, шушы сүрәне укый башлыйбыз. Э, Аллаһ насыйп итсә, Аллаһ Раббыбыз әйтә, Бисмиллахир рахманир рахим, вәттини вәззәйтун. Инҗир җимеше белән ант кыламын. Зәйтүн Дәхи зәйтүн белән ант кыламын. Э, иске китапларда дәхи дигән сүз кулланыла. Дәхи, ягъни анын мәгънәсе шулай ук. Шулай ук дип әйтсәм була. Ягъни инҗир белән ант кыламын, шулай ук зәйтүн белән ант кыламын. Аллаһ субханаху ва тааля менә шушы ике җимеш белән ант итә. Тин һәм зәйтүн. Тин ашала, зәйтүн дәген ашала, ләкин аны күбрәк май, зәйтүн мае ясыйлар, май итеп ашыйлар. Галимнәр әйтәләр, Аллаһ субханаху ва тааля галимнәрнең зурларыннан кайберләре тиннән морад Димашк мәчете, ә зәйтүннән морад Бәйтел Макдис димәшләр ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә тин һәм зәйтүнне искә алды, ләкин шушы шушы җимеш күп үсә торган урын турында әйтә дип әйтә. Ни өчен ул пәйгамбәрләр туган җир? Гайсә пәйгамбәр туган җир. Бәни Исраил кавемендәге пигамбәрләр шунда булганнар, шушы мөбарәк җир турында әйтә. Палестина җире, Сүрия җирләре турында әйтә. Пигамбәрләр йөргән җир. Ни өчен шулай дип әйтәбез? Чөнки башка аятларда пигамбәрләрнең җирләре турында килә. Икенче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва тури синин". Вә мөбарәк Тур тавы белән ант итәмен. Сина, Синай тавы. Тур тавы, Синай тавы. Ягъни мөбарәк. Синин дигән сүз ул мөбарәк дигән сүз. Сина мөбарәк тау, Тур тавы, мөбарәк Тур тавы белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Ни өчен? Чөнки бу җирдә Муса пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә белән сөйләшә. Аллаһ Тәгалә Муса пәйгамбәр белән сөйләшә. Чөнки Муса алейхиссәлам ул үзенең җиреннән китеп, аннары башка җирдә яшәп, Мәдьян җирендә яшәп, кире Мисырга кайтканда, шушы Сина җирендә Аллаһ Тәгалә аның белән сөйләшә. Менә шушы Тур тавында Аллаһ Тәгалә аның белән сөйләшә. Ягъни Муса пәйгамбәр җире. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва хазал баладил амин". Ва хазал баладил амин. Вә бу имин шәһәр, ягъни Мәккә белән ант итәмен. Имин шәһәр белән ант итәм. Имин шәһәр ул кем? Мөхәммәд пәйгамбәр туган шәһәр. Пәйгамбәребезнең шәһәре, Мәккә шәһәре. Бәләдүл әмин дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Вә һәзәл бәләдил әмин. Һәм ошбу имин шәһәр белән. Имин шәһәр дигән сүз Ягъни Аллаһ субханаху ва тааля әйтә, бу шәһәрне кешеләрне анда имин кылыгыз ди. Ягъни анда кешегә кагылырга ярамый. Хайваннарга дагын кагылырга ярамый. Хәтта чүп үләнне дәген үсеп утырган, үзе үскән үләнне өзеп алырга ярамый. Ягъни ул тыелган шәһәр, имин шәһәр. Һәм имин шәһәр дигән сүз, ягъни кеше э, анда бернинди дәген теге хауф булмый дигән сүз түгел. Ул булгалый, әмма ләкин Аллаһ Тәгаләне безгә куша. Сез бу җирне имин кылыгыз дип әйтә. Шуңа күрә, мәсәлән, ул гадәт, аны белә торган булалар Мәккә мөшрикләре дәген. Мәккә мөшрикләре Мәккәдә әгәр дәген үзләренең туганнарын яки әтисен үтергән кешене күрсәләр, ягъни җинаятьчене күрсәләр, Мәккәдә аңар кагылмый торган булалар. Мәккәдән чыкканын көтәләр. Үч алыр өчен, үч алырга теләсәләр, Мәккәдән чыкканын көтә торган булалар. Ягъни Мәккәдә алар дагын кагылмый торган була. Шуңа күрә Исламда да нәкъ шулай ук. Мәккәне хөрмәтләү, олылау тиешле. Аның турында, әлбәттә, аерым сөйләп була. Мәккә хакы турында аны хаҗга барган кешеләр тирән яхшы беләләр дип әйтәсем килә. Ягъни Аллаһ субханаху ва тааля менә монда ант итте өч җир белән. Беренчесе ант итте ул тин һәм зәйтүн белән. Һәм тин һәм зәйтүн белән ант иткәндә Аллаһ субханаху ва тааля безгә күрсәтә шушы инҗир җимешенең һәм зәйтүн җимешенең нинди әһәмиятле икәнен. Моны хәтта Япония галимнәре ачыклаганнар, кешенең тәненә ул җимешләр бик файдалы дип әйтәләр. Кешенең тәне картаймасы өчен аның файдасы бик зур дип әйтәләр. Ягъни зәйтүн маенын файдасы турында инде бөтен кеше дәген белә. Шулай ук менә бу инжир җимеше дәген кешегә файдалы җимеш. Ягъни галимнәр әйтәләр, Аллаһ субханаху ва тааля ант итер иде Палестина җире белән генә. Ләкин ул ант итте менә шушы җимеш үсә торган җирләр белән. Ягъни күрсәтер өчен шушы ике җимешнең әһәмиятен. Ягъни менә шушы кешегә кирәкле, файдалы җимешләр икәнен Аллаһ Тәгалә шушында күрсәтә. Ягъни истә тотарга кирәк, әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәр әйбер белән ант итә икән, ул әйбердә әһәмият бар. Ул зур әйбер икәнен күрсәтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә тиккә генә аның белән ант итмәде. Аннары Аллаһ Тәгалә шушы Тур тавы белән ант итә, әйткәнебезчә, Муса галәйһиссәлам сөйләшкән һәм шушы Мәккә җире белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Анттан соң җавап килә. Җавабул касам дип атала. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы өч нәрсә белән ант иткәч, нәрсәгә ант итте? Нәрсә өчен, нинди әһәмиятле әйберне Аллаһ Тәгалә безгә әйтә? Дүртенче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ләкад халакнал инсана фи ахсани тәквим." Фи ахсани тәквим. Без тәхкыйк адәм баласын яраттык иң күркәм сурәт белән дип әйтә. Ягъни, ләкад көчәйтеп әйтә Аллаһ Тәгалә. Чынлыкта, хакыйкатьтә без кешене, әл-инсан, адәм баласын иң күркәм сурәттә бар иттек, ди. Чынлап та карагыз, адәм баласы нинди матур, нинди камил, аның бөтен әгъзалары камил. Бу адәм баласы. Ягъни ул ике аякта шундый күркәм рәвештә йөри. Бу Аллаһ Тәгалә аның турында. Фи ахсани тәкъвим. Ә инде гарип бала туа икән, ансы искәрмә булып тора. Һәм алар сирәк, һәм алар асыл булып тормый. Асылда кеше камил рәвештә сәламәт килеш дөньяга килә. Һәм аның теге гарип тууының сәбәпләре дә бар, аны табиблар тагын үзләре әйтәләр. Ягъни я кеше башка төрле зыян әйбер куллана, яки тәмәке, аракы аркасында, мәсәлән, һәм башка төрле зыян әйберләр аркасында тагын яки башка табигатьтә төрле зыян әйберләр булу сәбәпле андый әйберләр була. Ә асылда кеше камил рәвештә. Менә Аллаһ Тәгалә ант итеп әйтә, без кешене камил сурәттә бар иттек, ди. Карагыз, кеше нинди матур сурәттә. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: Сумма радатнаху асфала сафилин. Соңыннан аны кайтардык түбәннәрнең түбәненә. Кайтардык түбәннәрнең түбәненә дип әйтә. Нәрсә ул түбәннәрнең түбәне? Менә монда Ногмани дә әйтә, ягъни җәһәннәмгә дип әйтә. Бу фикерне күп галимнәр әйтәләр. Ягъни кеше дип әйтә, нинди матур кеше, ләкин Аллаһка итагать итмәсә, ул түбәннең дә түбәненә төшеп китәчәк. Кайбер галимнәр әйтәләр, ул кайтты картлык хәленә дип әйтәләр. Картлык хәленә кайта. Ягъни инде матур рәвештән картлык хәленә арзалил гомергә кайта дип тә әйтәләр. Кайберләре әйтә, шушындый камил кеше Аллаһка итагать итмәү аркасында хайваннан дагын түбән дәрәҗәгә төшә. Ягъни аракы эчеп, наркотик кулланып, ул аяк астында кала. Урамда ауналып ятырга мөмкин. Ягъни түбәннең дә түбәненә төшә бу дөньяда. Бу дөньяда. Ягъни менә шушындый тәфсирләр кылдылар кайбер галимнәр. Әлбәттә, монда инде иң көчлесе э, ул җәһәннәм турында дип әйтәләр. Ягъни кеше Аллаһка итагать итмәсә, җәһәннәмгә эләгәчәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Илләлләзина аману ва амилус салихат фалахум аҗрун гайру мамнун." Ягъни кешеләр җәһәннәмгә эләгә, мәгәр иман китереп, изге гамәл кылган кешеләрне генә алай итмәдек. Чөнки аларга һич киселми торган бүләк булыр дип әйтә. Бүләк булыр ди. Җаза, бәһа булыр ди. Әгәр дә бу тәфсирдә әйтсәк, менә мәсәлән, кеше җәһәннәмгә эләгә, түбәннән дә түбәненә, кемнәр эләкми? Иман китереп, изге гамәлләр кылучылар. Аллаһы Тәгаләне танып, Аллаһ кушканча изге гамәлләр кылып яшәсә, ул түбәннән дә түбәненә җәһәннәмгә эләкми, киресенчә аңар киселмәслек әҗер-саваплар килеп торачак, җәннәттә булачак. Ә кайсы галимнәр әйтәләр, түбәннән дә түбәне, ягъни картлык хәленә төшә, Картлык, ягъни инде картлыкның иң авыр хәленә төшә. Менә бу искәрмә ничек? Илләлләзина аману. Ягъни ләкин иман китерүчеләр, изге гамәл кылучылар, әгәр дәген картлык хәлгә, авырлыкка төшсәләр дәген, алар андый, аларга әҗер савап язылып бара. Алар изге, бу дөньяда таква булган сәбәпле, картлык хәлгә төшсәләр дә, аларга әҗер-саваплар кимеми, әҗер-саваплар язылып бара дип әйтәләр. Ягъни менә бу икенче тәфсирнең мәгънәсе. Бу тәфсирдә дә мәгънә бар. Ягъни кеше э, һәм инде без менә дәрестә әйттек, Коръәннең фазиләте турында сөйләгәндә, шушы аятка Ибн Габбас тәфсир биргәндә әйтә, Коръән өйрәнүчеләр, Коръәнне ятлаучылар, Коръән укучылар, аларның хәтерләре, алар шушы э, арзалюл гумрга, ягъни Картлыкның иң кеше хәтерен югалткан шундый хәлгә төшмәсләр дип әйтәләр. Ягъни, әгәр дә ул Коръән укыса, Аллаһка итагать итсә дип. Шушындый мәгънә бирәләр. Әмма ләкин әйткәнемчә, мәшһүр мәгънә һәм бу Ногмани тәфсирендә килә, ул да булса, кеше нинди матур, күркәм рәвештә Аллаһы Тәгалә аны бар итте. Әгәр дә ул иман китереп, изге гамәлләр кылмыйча яшәсә, Ул кеше түбәннен дә түбәне җәһәннәмгә эләгәчәк, Алла сакласын. Аннары Аллаһы Тәгалә әйтә: "Фәмә юкәззибука бәгъду биддин." Бәс ни нәрсә сине ялганга көчли? Бу дәлилләрдән соң да хисап вә җәзадан хәбәр бирүеңдә. Ягъни Аллаһы Тәгалә әйтә: Без Коръәндә аңлаттык, фикерләгән кешегә, Аллаһы Тәгалә кешене бар итте. Һәм ул бу дөньяда итагать итмәсә, буйсынмаса, җәһәннәмгә керәчәге турында әйттек. Шуннан соң сине дәлилләр китерелгәннән соң да кыямәт көненә, җаза көненә ышанудан нинди әйбер киртә булып тора? Ник аны син ялганга саныйсың, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни кеше үзе генә бу дөньяга килмәгәч, аны бар итүче булгач, ул аннан җавап алучы дагын булачак. Кем аны бар итте, аннан җавап алачак. Шулай булгач, ник ялганга саныйсыз шушыны, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ник ялганга саныйсыз хисап көнен? Ник ялганга саныйсыз үлеп терелмәкне? Хисап булачак, чөнки кеше бу дөньяга үзе килмәде. Аны китерделәр, бер кеше дә әйтә алмый, мине үзе, үзем килдем дип. Шуңа күрә һәр мөселман кеше шушыны аңлый. Һәм Аллаһы Тәгалә Кыямәт көнен бар итте безне хисап кылырга. Һәм без аны ялганга санамыйбыз. Аннары Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәмамлый 8 аятта: "Әләйсаллаһу би ахкамил хакимин." Аллаһы Тәгалә хакимнәрнең гаделләре вә теләсә аны файда, ягъни иң гадел хөкем итүче Аллаһы Тәгалә түгелме дип әйтә. Хакимнәрнең гаделрәге, иң гадел ул Аллаһ Тәгалә. Ягъни Аллаһ Тәгалә ваклык бирәбез. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә өчен шушылай дип әйтә? Кемдер әйткәч, кыямәт көне була дип әйткәч, уйлау уйда калырга мөмкин. Ничек кыямәт көне була? Ә кем хөкем итә? Ничек хөкем итә? Аллаһ Тәгалә әйтә, мин хөкем итәм ди. Ул Мәлики яумиддин, ул кыямәт көненең хуҗасы. Һәм ул иң гадел хөкем итүче. Коръәннең аятларында килә, Аллаһ Тәгалә бер мисқал хәтлек тәген золымны кылмый. Ягъни бер тузан бөртеге хәтлек тәген Гаделсезлек булмаячак. Аллаһ Тәгалә иң гадел хөкем итүче. Аллаһ иң гадел хөкем итүче. Шуңа күрә монда бернинди дәген курку юк. Менә гадел үзен бу дөньяда кеше дөрес итеп яшәгән кеше, Аллаһ кушканын үтәп, тыганнарыннан тыелып яшәгән кеше, әлбәттә, ышана Аллаһ субханаһу ва тааля гадел хөкем итүенә. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааляның әмерләрен үтәүче һәм тыйганнарыннан тыелучы булса, иншалла, ул иншалла Аллаһның рәхмәтендә булачак. Шуңа күрә менә бу сүрәдә Аллаһ субханаһу ва тааля безгә пәйгамбәрләрнең яшәгән урыннары турында, аларның урыннары белән ант итте, тин һәм зәйтүн белән ант итте. Һәм кешенең нинди камил, күркәм рәвештә бар ителүе турында әйткәннән соң, ул онытылмаска тиеш. Менә син камил, синең тәнең сәламәт, ләкин син бу дөнья беткәч хөкемгә барачаксың. Аллаһ Тәгалә хөкем итәчәк. Кеше нинди генә камил булмасын, без аны җир астына күмәбез. Җир астында кортлар янына салабыз. Хөкем шундый. Без аны җир астына куябыз. Нинди генә якын булмасын. Хәтта ул кеше кичтән синең белән чәй эчеп утырырга мөмкин. Инде иртә белән вафат булса, син аны үз кулларың белән җир астына барып куясың. Аллаһның хөкеме. Берничә әйтә алмыйбыз. Исәннәр өчен җирнең өсте, үлгәннәр өчен җирнең асты. Шулай булгач, уйлыйк һәм фикерлик, җәмәгать. Менә без тән сәламәт, без матур икәнбез. Үлгәннән соң нәрсә була? Үлгәннән соң нәрсә була? Безне барыбызны тагын җир астына илтеп куячаклар. Ләкин җир астында гына калу әле бер, ләкин җир астында гына калу булмаячак. Үлеп терелмәк булачак. Аллаһ Тәгалә безне терелтәчәк һәм бездән сорау алачак. Менә шушы сорауга уңышлы бирә алачаклар җавапны Аллаһ Тәгалә әйтте, иман китергән һәм изге гамәл кылган кешеләр диде. Менә һәрберебезгә үзебезгә Сорау бирик. Аллаһка иман китердекме? Һәм изге гамәлләр кылып яшибезме? Изге гамәлләр ул Аллаһның фаразларын үтәү, харамнардан тыелу, менә бу изге гамәл. Син уйлаганча түгел изге гамәл. Мин яхшылык кылам дип, Аллаһның кушканын үтәү изге гамәл. Фаразларны үтәү һәм тыйганнардан тыелу. Һәм әлбәттә, яхшылык белән яхшылык кылып яшәү, кешеләргә яхшылык кылу ул изге гамәл. Изге гамәл. Менә шушы кешеләр, иншалла, өмет итәләр Аллаһның рәхмәтенә. Ә инде кеше буйсынмаса, санламаса, Аллаһның әмерен үтәмәсә, Аллаһ Тәгалә әйтә, түбәннәрнең дәген түбәненә төшәчәк ди. Һәм бу бу дөньяда булырга мөмкин, һәм инде ахирәттә аннан дагын куркыныч һәм аяныч булачак. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барчаларыбызны тагын шушы түбәннәрнең түбәненә, җәһәннәмнән төшүдән сакласа иде, киресенчә, югарыларын да югары булган Фирдәүс җәннәтләренә керерлек тормышлар насыйп әйләсә иде. Субханакаллаһумма бихамдик, әшһәдү ән ла илаһа илля ант, әстәгъфирука ва әтубу иләйк. Әссәламү галәйкүм ва рахматуллаһи ва баракатуһ.